Хайырлы сәгатті Илүзә. Мен бик шат бүгінгі осырашуу болғанына, сөнки ниндейдир кемәлдә бүгінгі біздің осырашуыбыз, бүгінгі біздің аралашуыбыз, үзенә күрә минем уйлавымча кызыклы булыр һәм миңа генә түгел, безнең достарыбызга, безне белгән кешеләргә ниндейдир кемәлдә ошо һуңгы безнең нисәмә ел, 10 елдан ашу таныш булуыбызга ниндейдир кемәлдә ретроспектива булыр дип уйлайм. Тәү чиратта мин һине кем итеп күрәм һәм кем итеп беләм? Мин һине 2015 елдан алып шул заманнардан беләм. Ябай башкорт кызы, тәү чиратта минең минең күз алдымда инде. Баймак районы Кыуат авылыннан, Кыуат авылы бик үк дур түгел, бәләкәс кенә авыл. Уннан һин башкорт гимназия интернатында укыдың, Өфө авиация институтында инженерга укыдың, әмма инженер булманың. Һәм һинең менән безнең тыңлаучылар өчен әйтеп үтәргә кирәк, бик күп җәмгыятьти проектларда, иҗтимагый проектларда тәҗрибәбез күп. Медиа проектларда катнаштык. Үткән елда яңгырап үткән Асылташ һәм уннан да алда яңгыраган Асылташ проектларында Яшь якташлар берлеге, TED, подкасттар, төрле форумнарда без һинең күп юллар кисердек. Алтай, Мәскәү һәм башка төрле юллар, Башкортстан буйлап әлбәттә инде. 2020 елдан алып ниндейдер үзенә күрә үзгәрешләр башланды һәм ковид әйтәйек, сәяси саралар, ягъни инде куштау 2022 елда гомумән дөнья өстен акты үзгәреп китте. Һәм ничек кызык килеп чыкты, бүгенге көндә һин Европаны гизәһең һәм бүгенге көндә һин Америкала булдың, ЮАРда булдың, барыһы ла һинең кызыклы эшмәкәрлегең менән бәйле, гыйльми конференциялар менән һәм башкалар турында күп һөйләргә бура, шуның турында әңгәмәләшкә килә. Сәлам, сакырганыңа бик шатмын. Кем белгән, безнең 10 ел элек танышканда без шулай итеп Ташкентта очрашырбыз дип. Һәм мин ысмап та монда бик шат булуыма. Мин дә бала бик кызыклы булыр дип уйлыйм. Минем уйлавымча без күп итеп безнең үткәнде лә исләрбез, киләсәккә лә күз һалырбыз, бүгенгә лә һөйләшербез дип уйлыйм. Һәм әлбәттә минем өчен дә бу ниндидер файдалы әңгәмә булыр дип ышанам һәм безнең өчен генә түгел, безнең карашлар өчен дә файдалы булыр дип ышанам. Чөнки biz ikide de jämгыять эшеннән килгән кешеләрбез, безгә әлбәттә үдебез өчен генә түгел, безгә jäмгыять өчен дә эшләү бик кирәк. Тәү чиратта минең нимәннән башлаган килә, һин бүгенге көндә нимә шөгыльләнәң? Әйдәгез аңлатып китәйек. Һин бүгенге көндә кем? Үзеңнең сүзләрең белән. Кайдаһың һәм нимә белән шөгыльләнәһең? Гел дә был һорау мине шунда ниндидер авырлыктар килтерә, чөнки мин күп эшләр белән бер үк вакытта шөгыльләнәм. Әлеге вакытта мин үземдә социаль эзләнүче дип әйтергә яратам, социаль исәнлек, political science, сәяси эзләнүләр. Сәяси эзләнүләр менән шөгыльләнәм. Һәм әлеге вакытта мин Парижда иң билдәле университетларның бере, Париж дипломатларын үстергән, шулай ук Франциянең президенты Макрондың альма матерында Sciences Po'ла бер семестр укырга килдем һәм болай үземдә шул Прагала магистратурада укыйм. Дөресен әйткәндә, миңа бу һорау нимәгә авыр, чөнки минең юлым ул гел дә беркасан да туры булманы, ул һәрвакыт үзгәреп торды. Ниндәйдер эшләгән урындарымда, җәмгыяте эшләремдә, гомумән укыган йөрдәремдә гел дә ошлай төрле якка борылып йөрүне. Шул ук мәсәлән, һин әйтеп үттең бит инде, бакалавриат минең инженер өлкәһендә, һәм әлбәттә бу өлкәлә миңа ниндидер өлкәлә һаман да кызык. Һәм шуңа мин хәзер магистратураны беткәндән соң һаман үзем белмәйм, кайда барырга теләйм. Мәсәлән, бәлки мин теге зеленая энергетика, яшел энергетика өлкәһендә бәлки магистратура эшләргә лә уем бар, шулай ук ниндидер PhD-га ла баргым килә, сәяси эзләнүләр буенча. Шуңа ничектер мен әйтер идем үземдә шундай кеше дип төрле нәмә менән кызыксынам. Һәм минең кызыксынуларым арасында нимәләр бар? Ул сәяси сәясәт, мәгариф, җәмгыять эшләре, шул минең һәр вакытта минең шундай. Бу һинең белем алу максатларыңның бере, ул да Прагала укып йөрисең, махсус программала. Әгәр дә теләң, бүгенге интервью ниндидер күрә, кызганычка күрә, бәлки
яки яхшыга күрә шундай форматта төзелә. Бүтән хакта асык һөйләшеп булмай, мен аңлайм. Бүтән хакта бәлки кайһы җирдәләр һүзләрне ипләп кулланыр кирәк. Чөнки бүгенге көндә һүзләр өчен, хатта кара халык дигән өчен һинне 4 елга утыртып куюлары мөмкин. Мен үзем өчен куркмайм, мен һинең өчен куркам. Мен һинең өчен дә куркам да. Чөнки замана шундай, иҗтимагый һәм башка Прага магистратура. Ул шулай ук бик махсус программа. Унда барыгла барып эләгә алмай. Нинди ул магистратура? Магистратура Россия эзәрлекләнүләре дип атала. Ул Россия эзләнүләре. Россия эзләнүләре дип атала. Һәм Россия эзләнүләре ул программа Борис Немцов исемендә. Борис Немцовты бөтә әле беләр, бәлки кемдер белмәй, ул оппозиционер 2015 елда үтерелә. Мәскәүдә Кремль өлкәһендә һәм шуның исеме менән аталган магистратурада укыйм. Минең төп максатым монда Россиядәге җәмгыять һәм гомумән сәяси структуралар нисек булганын өйрәнү һәм ниндидер алга күзаллану, нисек без аны үзгәртә алабыз, ниндирәк яхшылыктар индерә алабыз. Һәм әлбиттә онда минең төп фокусым ул Башкортстан һәм калган республикалар. Әлбиттә мин күп Башкортстан турында өйрәнәм. Башкортстанда нинди булган вакыйгалар турында, шулай ук әлеге вакытта әлбиттә мин үземдә шулай ук Баймак протестларын эзләнүче дип атайм. Чөнки бу минең нимәгә мин Прагага укырга инеп киттем, чөнки миңа шул эзләнүдә азакка тиклем yetkерергә ине. Һәм әлеге вакытта ул менә сер булып әйтәм инде дигән. Бәлки бу подкаст сыгуга ул әзер булыр. Әлеге вакытта бу протестлар турында минең эзләнүчем статья кебек, мәкалә кебек язылды. Ул академик мәкалә. Һәм ул тиздән бастырылып сыгасаң, димәк ул ниндидер кимәлдә фәнгә шунда яңа материал буласак. Быга сайын барыбер мәкаләләрең булды Баймак хәл вакыйгалары хакында. Булды, улар академик түгелдәр ине, улар күбрәк җәмгыять инеләр һәм бер генә академик эшем булды, ул peer review түгел ине. Академиялар һинең төрле журналдар бар. Һәм иң яхшыһы ул һинең peer review булган журналга инеп китүе. Минең шул хәзер peer reviewга әзерләнә минең мәкаләм. Баймак протестлар турында багат кимгәләләр, улар да бик яхшы басмаларда басылдылар. Әмма улар peer review инеләр. Без ул мәкаләләргә мотлак рәвештә кайтырбыз, уның хакта һораулар бар. Немцов программаһы. Димәк, төп максаты моны минең аңлавымча Россиядә өйрәнү, Россиядәге сәяси иҗтимагый хәл вакыйгаларды. Уларды ниндидер кимәлдә фундаменталь рәвештә фәнни эзләнүләр менән ничек әйтергә, фактлар менән билдәләп кую, бит. Чөнки сынапта күп кыскырырга мөмкин, күп нимәләр эшләргә мөмкин, ә моны һин эзләнү эш ягыннан барып караң, һин ниндидер кимәлдә һинең ниндидер һинне нимәләр каплап тора, һинең ниндидер яклавың бар, бит. Штаб шулай, минең уйлавымча, барыбер дә кешеләр сәясәткә без бернинди йогынты яһай алмыйбыз дисәләр дә, гомумән һәрбер илдән президентлары, башлыктары, улар барыбер дә ниндидер өлкәннән материал алалар, уларга алып килеп китергәннәр. Һәм улар әлбиттә уларда фактлар булырга тиеш, ул репорт яһайлар. Махсус кешеләр репорт яһайлар. Һәм әлбиттә ул репорт яһаганда улар ниндидер нимәгәләр басып ул репортларда яһарга тиештәр. Һәм ул репортларда яһаганда нимәгәләр басырга булган өчен мин Баймак протестларында һөйләйм, чөнки мәсәлән Европаларга ниндидер сәяси кешеләргә күбрәк белһеннәр өчен. Һәм әлбиттә киләсәктә дә бындай гомумән бу протестларны түгел, гомумән нимә булган Россиядә, гомумән нимә булган илдә онытылмас өчен без бүген бик кызыклы көндә яшәйбез. Кисәгендә Израиль менән Америка Иранга һөҗүм иттеләр. Шуга ниндидер кимәлдә документация фактов ул да бик кирәк. Чөнки улар нидер кимәлдә объектив дип һанала, гыйльми сыганакка таяну. Мин объективлыкка ныклап ышанмайм, әмма бәхәсләшергә була. Бәхәсләшергә була, әмма ниндидер кимәлдә гыйлем эше ул шулай, ул барыбер ниндидер бирә инде, файда бирә. Аңланым. Һинең эзләнү эшләрең, менә сәясәт, иҗтимагый эшләр, мәгариф. Унан тыш һинең әлбиттә инде төп эшең дә бар. Ягъни һин нимәгәдер кайдандыр акса эшләйһең дигән әйтәйек. Чөнки хәзер менә күптәр нисек карай,
Миндә ишеткәнем бар, һине ниндәйдер сәяси көстәр кайдандыр һиңа нисек әйтергә, һиңа Акча бирәләр. финанс ярдәм биреп тора. Әй. Был улай түгел. Мин ярлымын иптәштәр. Мин 12 яшьтән эшләйм. Шуңа Ага. әйе. Минем На. һәр вакытта гелдә эшем бар әйе. Минем уйлаганча ул да ниндәйдер кимәлдә кызык буласак, менә аңланык һинең белем өлкәһендә, мәгариф өлкәһендә ниндәйдер эшләр башкарың, оннан тыш һинең төп эшең дә бар. Кыска гына уның хакында без уга нык төшенмәйбез, әмма минем уйлаганча буны әйтеп үтеп китер кирәк. Әйе, был бүген нимәгә без Ташкентта елдык, чөнки мин эшем буенча монда командировкага килдем. Был проект Technology Leaders of the Future дип атала. Һәм был проектта без математика, информатика һәм физика өлкәһендә булган талантлы мәктәп укучыларын җыябыз да, уларны ике мәктәптә укытабыз, бере Кипрда, икенчесе Италиялы, димәк шунда мөмкинлекләр бар. Әгәр дә балалар үзләре шундай теләк белдерә икән, әгәр дә улар безнең экзамен имтиханнарда бирә икән, һәм әлбәттә бу уларга бик зур этәргез булып тора. Һәм без уларда элекке совет заманы илдәреннән җыябыз. Шулай ук Рәсәйдән. Һәм был проект бик кызыклы, һәм ул тулыһынча бушлай балалар өчен, һәм ул фонд акчаларына эшләнә. Интернеттан карый аласыз кем максагына. Нимәгә бу минем өчен мөһим мондай эшләр менән башкару? Әлбәттә бер яктан миңа ниндидер акчага яшәр кирәк. Чөнки минем уйлавымча академиялә эшләгән кешеләр улар ярлы кешеләрнең бере. Чөнки берәү дә һиңа мәкалә бастырган өчен акча түләмәй. Нимәгә дип уйламагыз. Нимәгә бу миңа мөһим? Беренчедән, әлбәттә, мин үзем бәләкәй авылдан буларак, мин беләм күпме көз түгел кирәк. Үзеңнең ниндидер өлкәгә менеп җитер өчен, ниндидер кимәлгә менеп җитер өчен, мин гомер буе укыдым, гомер буе эшләнем. Һәм әлбәттә бу миңа ниндидер яңа буынга мөмкинлекләрдә асу. Мин унда чөнки маркетинг белән шөгыльләнәм. Шул һәм шуга бу минем өчен мөһим. Һәм икенче яктан әлбәттә мин әлбәттә үзем интернатта укыган кыз күп беләм, ул нинди безгә мөмкинлекләр аса шундай мәктәпләрдә уку. Чөнки мин беренче Башкорт Республика гимназия интернатында укыдым, мәгариф исемендәге. Һәм әлбәттә бу гимназия минем тормышымда булмаһа, бәлки мин бүген Европада укымас идем. Бу миңа нык зур этәргез бирде. Әйткәндәй, был проекттың багыусыһы Ратмир Тимашев һәм ул ошо проектка яшьтәр, яшь малайдар, егетләр, кызлар, 14 яшьтән 12 яшькә тиклем егетләр, кызлар Кипрда, Испанияла, Италияла укыган, нык яхшы итеп өйрәнһен өчен физика фәннәрен, математика фәннәрен, технологик фәннәрне өйрәнһен өчен әйткәндәй бу Зәки Вәлидинең васыяты. Шул фәннәрне ныклы өйрәнергә дигәндә техник яктан. Ул ниндидер кимәлдә акча биреп тора, һәм бу уның хәйрия проекты килеп чыга инде. Һәм хатта Башкортстан балалары ла унда әгәр дә теләһәләр укый алалар. Тулыһынча бушлай. Әлбәттә, әгәр дә безгә караган башкорт кызлары һәм егетләре бик яхшы икән STEM өлкәһендә, физика, информатика, математика өлкәһендә, улар безгә бирә алалар үзләренең портфолиоларын, һәм заявка бирә алалар. Һәм минем таныштарымның береһе әлеге вакытта әзерләнә, шуңа мин ышанам, ул үтер дип. Был иҗтимагый проект, иҗтимагый дип әйтергә ярамый, әмма социаль проект, социаль проект. Һәм без һинең менән күп рәвештә социаль проектларда катнаштык. Һәм минең аңлавымча, ни өчен мәсәлән мин социаль проектларда катнаштым һәм Рәсәйдә булганда, Башкортстанда булганга, чөнки ниндидер кимәлдә социаль проектлар аша һин шулай ук җәмгыятькә йогынты яһайсың, кем белән яшәйсең, кем белән эшләйсең, ниндидер үзгәрешләр була. Һәм һинең шул үзгәрешләрең дә бәлки һин уларны баһалап та итмәйсеңдер, нисек нык тәэсир иткәнен. Әмма ул тәэсир итә. Менә мәсәлән без бүген ошында утырабыз, Ташкентта, гомумән Ситилдә, дөнья ул шулай ук шул тәэсире шул безнең социаль проектларның. Һәм әлбәттә инде ул дәүләт эшмәкәрләре белән эш алып бару. Ниндидер тәэсиратта бәлки кайһы бер өлкәлә һинең әйтәйек кыйммәтләрең, караштарың тап килмәй. Әмма минем уйлавымча, һинең тормышыңда шулай ук ниндидер башлангыч булды. Ул караштар тап компромисска бардың эшләнең, һәм ниндидер кимәлдә юк, башка килеп сыкмай. Булдымы ондай хәл? Юк, мин компромисстар яратмайм. Бәлки шуга миңа бик кыендыр. Мәсәлән, мин әлеге вакытта science була.
Әйткәндәй, ул университет сәяси фәннәр буенча дөньяга төп өс университетка инә. Беренче Гарвард, икенче Science буенча сөйләмәйм. Һәм кайван Science буенча беренче булып китә. Шуңа минем өчен компромиссларга бару бик нык кыен. Минем күп хаталарым улар компромисска барудан түгел, ә минем аңламаусанлыгымдан килеп сыккандыр ул дип уйлыйм әлеге көндә. Чөнки әгәр нык яшь булганда мен әлбиттә кайбер бер нәмәләрне ныклап аңлап битмәйм, ничек сәясәт оештырылган, ничек җәмгыять оештырылган. Һәм шуга әлбиттә мин ниндидер дәүләт эшмәкәрлектәрендә эшләнем. Әмма минем һәр вакытта беләһеңме намерение, ниятем һәр вакытта изге. Мин һәр вакытта Башкортстанга, башкорт халкына, гомумән яңа буынга, ул нинди генә кеше булмаган, яңа буынга ниндидер мөмкинлекләр асу ине. Һәм бу яктан миңа дөресен әйткәндә нык әзрәк кыен яшәү компромиссларга бармаганлыктан. Һәм мин хәзер бәлки өйрәнәмдер шуның белән эшләргә, чөнки әлбиттә һин киләсәктә ниндидер зуррак эшләр эшләйм дисәң, һиңа барыбер дә уның белән эшитергә туры киләсәк. Компромисс менән. Әмма компромисслар белән эшләгәндә лә һинең үзеңнең кыйммәтләреңне предавать. Үзеңнең кыйммәтләреңне хатırга ярамай дип уйлыйм. Һәм әлбиттә бәлки мәсәлән хәзер дә мин яңлышамдыр, бәлки мин һаман да нимәнедер аңламаемдыр. Мин дә улай дип уйлыйм. Ул мөмкин булырга. Бәлки мин 10 елдан әйтермен, мин 26 яшьтә шунда интервью биргән, 23 яшьтә шунда интервью биргәнмен. Мин анда алай акыллы булмаганмын дип әйтермен. Әмма бер Салават Юлаев менән уның атаһы белән һөйләшү турында миңа бер дә һөйләгәннәр. Нидер спектакльдән азагында Салават Юлаев атаһына әйтәме, атаһы Салават Юлаевка әйтәме? Бына бит безнең бер нәмәләр килеп сыкманы. Безгә аны эшләргә кирәк булды микән? Икенчесе җавап бирә. Белмәйм, әмма безнең ниятләрбез изге булды. Шуның өчен минем уйлавымча, ниятләрең изге булһа, күп нәмәне эшләргә мөмкин һәм яшәү лә еңелрәк. Нинди генә каһирдә генә булмаһаң да, ябай алда яшәһәң дә, бәлки белмәм, мин төрмәлә утырһаң да бәлки ниятләреңне хатмау, кыйммәтләреңне хатмау һәм ниятләреңә тугры булу бик рәхәтлек бирә үзеңнең. Бunda шундай цитата бар. Явызлык хөкем итһен өчен ябай изге кешеләр бер нәмә эшләмәү җитә. Әмма һин моны хәрәкәттәһең. Һин хәрәкәттәһең, нимәләр эшләйһең? Минем тагын бер харамым бар, әгәр дә без бу өлкәгә киткәс, һин 24 февральне ничек каршыланың? Мин минем өчен бик шундай point, шундай нөктә. Чөнки мин 22 февраль Казанга күчкән идем, Казан каласына. Һәм мин анда күчкән идем, минем ул елда 22 елда анда минем һәр айымда план бар иде. Мин моны күсәм Казанга 21 мәктәптә, һин эшләгән мәктәптә укый башлайм программированиягә. Шул параллель рәвештә IELTS-ка әзерләнәм. Июньдә IELTS-ка сдавать итәм. Шуның университетка поступать итәм. Шайтым минем бөтен елым язылган инде 23 елда стильдә уку башлау менән. Һәм 24 февраль бөтен нәмә барлыкка килгәндә, угыш башланганда мин күп миңа нык кыен булды, чөнки мин яңгы идем, яңгы калала идем, Казанда мин нык яратам дөресен әйткәндә. Һәм мин эшләйм, мин квартирада үзем генә утырайм, һәм мин аңламайм нимә эшләргә. Мин да эшләйм маркетинг өлкәһендә шулай ук. Һәм мин аңламаным инде, иң алда нимә эшләргә, әмма минем өчен ул бик асык ине, угыш башланган. Белмәм ничек ул килеп сыккандыр, бәлки шул ук вакытта ниндидер нимәләр укыганмындыр. Шулай мин каршыландым 24 февральдә. Һәм шул көндә мин пост яздым. Цветы лучше пуль дип атала, ул Элисон Кроули турында ул ниндидер демонстрацияла нәмәкә автоматтың дулыһына сескә тыга. Һәм әммәдәктән уны үлтерәләр. Һәм бу минем өчен шундай тарих. Мин һәр вакытта уйлыйм, шул калдыкны үлтерде микән, юкмы? Бәлки юктыр инде әлбиттә, әмма минем өчен һәр вакытта ул асык ине. Нимә генә булһа, сескәләр яхшырак үлемдән. Һәм һин ел һайын язаһың шуның хакта. Сескәләр яхшырак үлемдән. Минем уйлавымча, Башкортстан халкы 22
елга сыныгы алды. Ул сыныгы яна хәле ашындай хәл вакыйгаларга ул сыныгы 20-нче елның августында булды. Кушта вакыйгалары. Сөнки мәсәлән безнең бәлки ниндидер кимәлдә аралашкан кешеләр менән кызганыска күрә бәйләнешләр өзелде. Ябай дип әйтелмәй. Шул вакыйга аркасында 24 февраль шулай ук без төрле кешеләрне күрдек. Сентябрьдә һәммәннән һәм шулай ук ниндидер кимәлдә аралашулар өзелде. Һин нисек уйлайһың, ни өчен кешеләр менә без шулай ук күптәр менән бер үк юлда үттек, бер үк мөхиттә яшәдек. Әмма кемдәрдер үзләренә нисек әйтергә икенче юлда хайланулар. Әлбәттә уларның хайлау юлы. Калган күстәр шулай ук бар. Пропаганданы без күз уңында тотабыз. Ул күп күз халды, үз юк. Ни өчен уйлайһың, ни өчен улай килеп сыкты? Кемдер икенче юл буйлап китте, кемдер менә ошо юл буйлап. Ул хорауга күпме Рәсәйнең фән эшмәкәрлектәре тотынып карай, әмма җавап юк. Дөрес җавап юк әлбәттә. Мин белмәйм. Мин белмәйм. Уны аңлар өчен ул кешеләр белән һөйләшер кирәк, улар белән һорашыр кирәк. Мин кайберләре белән һөйләшәм һаман да, чөнки минең өчен бәлки монда мин компромисска барамдыр, белмәйм. Чөнки минең өчен бәйләнеш тоту файдалы дип уйлыйм. Чөнки уларда аңлар кирәк. Чөнки без адактан нимәгә бәлки бер көн бетә бит инде ул минең 70 яшемә тигән булмастыр дип уйлыйм. Һәм мин бер көндә Башкортстанга кайтам, миңа ул кешеләр белән ничектер яшәргә туры киләсәк, ничектер бергә аралашырга туры киләсәк, һәм миңа барыбер уларда аңлау бик файдалы. Нимәгә улай килеп сыкты, уныһына минең җавабым юк. Кешеләрнең һәрберсенең үзенең аңлатмаһы бар. Минең өчен бит аңлатмалар җитәрлек түгел. Минең өчен нимәгә дә булһа ла кешеләрне үлтерергә ярамый. Бәлки минең өчен балалар һорауынып тора, мәсәлән. Ягъни нисек? Менә мәсәлән, гомумән балаларның үлемен мин гафу итә алмыйм. Минең өчен, чөнки өлкәннәргә ярый, улар үзләре гаепле, улар бәлки нимәләр яңгыш әйткәндәрдер, бәлки нимәләр яңгыш эшләгәндәрдер дип әйтә алам, әмма балалар бер нәмә эшләмәделәр. Балалар яшәргә тиештәр. Балалар киләсәктә күрергә тиештәр. Уларның да үзләренең беренче тапкыр мөхәббәте булырга тиеш, беренче тапкыр университетка бару булырга тиеш, беренче тапкыр төнне бу дуслары белән ял иткән вакытлар булырга тиеш. Минең өчен бу бик мөһим һорау. Бәлки шугалар да минең һәр вакытта ул мәхәлләдә эшләгәм килгәндер. Минең өчен балаларны үстереп, аларга мөмкинлекләр бирү һәм үсмерләргә, балаларга минең өчен шундай. Бик файдалы. Бuna бұл менің фикер түгел, әмма мин ышанам мондай хоралар буласак, ягъни Илүзә һин бик еңел фикер йөртәһең, бұл икенче хәл. Һиңә әзрәк еңелрәк булыр кирәк. Һин нисек уйлыйсың монда шул, әгәр дә һиңә шулай дип әйтәләр, нисек нимә җавап бирерсең? Мин авырлыктардан куркмыйм. Минең өчен еңеллек ул нимәдән тора? Мәсәлән, миңа авыр дип әйтә алмыйм. Әлбәттә, еңелрәк, әгәр дә һин сәясәт белән булышмаһаң. Әмма минең уйлавымча, әзрәк үскән барган һәм күбрәк аңлайһың. Һәм шуннан соң һиңа 50, 40, 60 яшь булганда нимә уйлаячакһың? Шундагы уйлавың һиңа тагын кыенрак буласак. Әйтәләр бит инде, боль дисциплины типа боль дисциплины легка, но боль сожаления тяжела. Минең уйлавымча, шул ук безнең уйлар турында ла, шундай безнең фикер йөртүләр турында ла. Һәргә бәлки бүген еңелдер, әмма алактан кыенрак булса, һәм күрәсәк, нисек барлыкка булган, нисек җәмгыять борылып киткәнен. Әллә минең уйлавымча, яңа ниндидер идеялар, яңа проектлар һәм яңа мөмкинлекләр һин авырлыктар белән эштә берүдән генә килеп сыгасак. Димәк, яңа әле авырлыктардан касмайһың, авырлыктар белән эш итәһең. Әлбәттә, минең супер силам, супер көсем ул авырлыктарды файдага бору. Менә мәсәлән, минең мөмкинлекләрем булманы, шуга мин балаларга мөмкинлекләр асырга тырышам. Минең инглиз телем булманы, шуга мин мәсәлән кемгәлер инглиз теленә файда бирергә тырышам. Күп нәмәләрдә мин авырлыктар белән эш итәргә. Минең өчен авырлыктар улар һиңа күрһәтә, һиңа кайда барырга кирәк икәнлеген. Авырлыктар күрәһең икән, тимәк шул өлкәлә бәлки һиңа эшләп карарга кирәктер. Мин һиң белән килешәм. Нимәлә, ягъни безне берләштергән
Әлбәттә, караштар төрле булһа ла, шул ук Рәсәйдә яшәгән кешеләр менән дә бездә барыбер кешеләр белән аралашканда безне берләштергән факторларны күбрәк эзләр кирәк. Безнең берләшү ягыннан, аерылу ягыннан түгел. Мин моның белән тулысынча килешәм. Һин 22нче елда Рәсәйдә инең, касандан бирле һин Прагалаһың? Мен Прагала 24 елдың декабреннән бирле. Мен 11 декабрьдә Прагалга килдем. Һәм инде быел һин укуды бетәһең дигән һүз. Быел мен укуды бетәм, минем магистратура сентябрьдә диплом яклармын дип уйлыйм. Шуннан булам мен Master of Arts. Куат авылыннан шулай сыгып киткән кешеләр күпме Прагага, Чехиягә укырга, магистратурага? Берәү. Мона әгәр дә без ябай, безнең икебез дә Баймак районыннан, икебез дә шул Баймак районының авылыннан, һәм ондагы минем кардәшләрдә дә, безнең яшьтәшләрдә дә алһак, тормышлары әдрәк икенче төрлерәк бара. Улар бина мин карай мәктәптә бетәләр, бәлки техникум, һуңыннан әйтәйек, вахтага эшкә бару, кайдалыр эшләү, яки иң яхшы рәвештә үзеңнең бәләкәй генә эшеңне алып шунда калу, иң насар рәвештә ул эскелек һәм башка шундай негатив хәл-вакыйгалар булуы мөмкин. Әмма менә ничектер безнең аралашу һәм безнең таныштарның, улар да шулай ук авылдан, әмма безнең тормыш әдрәк икенчеләрәк корылды. Һинең уйлавыңча, нимә ошо Баймак районының шул яшәгән менә нимә тәэсир итте ошо айтып ошо юлдан китәргә? Мен бит инде гыйльми эш белән шөгыльләнәм, гыйльми эшләр менән. Һәм минем өчен тигезһезлек темаһы ул уртала тора. Әйттем бит инде минем өчен ниндәй тема бар, мин шул темага барып ябышам. Һәм әлеге вакытта мин тигезһезлек турында күп өйрәнәм. Неравенство. Һәм менә мәсәлән, безнең статистика буенча, әгәр дә ата-әсәнең югары белеме бар икән, димәк, уларның балаларына югары белем алу еңелрәк. Минем ата-әсәем дә икеһенең дә югары белеме бар. Специалитет өлкәһендә. Һәм менә мәсәлән, мин үземнең авылымда шундай бәләкәй статистика эшләнем. Һуңгы 10 елда кемдер тамамлагандар безнең мәктәптә югары уку белем йортына ингәннәр. Кемдернең ата-әсәләренең югары уку белем йорты бар, я ата-әсәләре укытучы. Урта белем менән әйме? Уларның балалары югары уку белем йортына инүе күпкә бигрәк. Статистика буенча. Күбрәк тәэсир итә. Шуга был беренче фактор. Һинең ата-әсәңнең сыгышы. Чөнки һинең ата-әсәңнең югары белеме бар икән, димәк һинең өеңдә кагыз, китап, дәфтәр, ручка бар. Күптәр әйтәләр, югары белем кирәкме, анда Стив Джобс, тирәрем. Достар, Стив Джобс Стэнфордка укырга ингән. Онан һин алда Стэнфордка укырга индегез, шуны миңа һөйләгез, Югары белем, уку белем йортлары, югары белем алуы гомумән ул күп мөмкинлекләр аса. Һәм менә мәсәлән, мин дә 3нче курста ташлайм дигән yerдән әсәем миңа укып бет дине. Һәм мин уга һаман да рәхмәтлемен укып бет дигәненә. Чөнки укып бетмәһәм мин хәзер магистратурада укымас идем. Минем диплом булганга да магистратурада укыдым. Ул беренче фактор. Икенче фактор ул җәмгыять. Менә мәсәлән, мин күпме укыйм сит илдәрдә, миңа Башкортстандан булган сит илдә Европаны әйтәм, сит илдәр күп бит инде. Европада укыгандар бик әз. Һәм уларның арасында PhD алгандар, доктор, профессор булып киткәннәр бик әз. Был икенче фактор. Безнең шундай мисал булманы. Минем дә мисалым булманы. Ролевая модель булманы. Шуга минем ниндидер кимәлдә үземнең дә теләгем ролевая модель булырга калгандарга. Шуга мин кемдер миңа язалар, мин уларга һәр вакытта ярдәм итәргә әзермен. Кайсы вакыт минем дә вакытым югарак. Әмма минем вакыт мөмкинлегем булганса, мин уларга ярдәм итәргә тырышам. Чөнки был нык тәэсир итә. Әгәр дә һин баласыкта күрәһең икән, берәү кылат алуына укырга ингән, димәк һин дә инә алаһың дигән идея килеп сыга. Менә мәсәлән, икенче кеше кылат алуына сителгә укырга ингән, минем һеңлем Төркиядә укый. Төркиядә укуга инүе рәхәтрәк күпкә Европага караганда. Әмма берәү дә безгә уның турында һөйләмәне. Кулланмайбыз. Безгә уның турында берәү дә һөйләмәне. Уны белер кирәк иң алда, уның менә кулланыр өчен. Бу икенче һәм өченчеһе гаилә факторларына килгәндә, шулай ук ата-әсәнең белем алуына түгел, гомумән һинең гаиләңдә ниндәй атмосфера булуы. Әлбәттә, мин нык рәхмәтлемен ата-әсәемә, улар миңа нык күп йонтайханалар. Улар миңа күп нәмәләр ирек бирделәр. Улар миңа каршы килмәделәр.
Мәсәлән, мин гимназия укырга ингәндә лә мин уларга әйтмәй ингәнмен, улар каршы килмәделәр һәм әлбиттә булды бик нык мөһим һинең ата-әсәңнең ярдәме тиюе. Чөнки мин беләм күптәр балалар нибәргә куркалар силлегә. Һәм әлбиттә булар вис ошай нык бәйләнгән һәм бәлки монда күбрәк тигезһезлектәр бар бит әлбиттә, әйме. Әмма әлеге вакытта интернет заманы менән ул тигезһезлек әзәер дип ышанам. Әмма ChatGPT менән бәлки күпәер, кем белә. Тимәк, беренче мәгариф, белем булуы, гаиләле һәм гомумән икенчесе ул да кем менән аралашаһың, һиңа кем тәэсир итә? Кемде күрәһең? Мисал итеп күрәһең кемде? Әйе. Һәм өченчесе ул гаилә һиңнең гонтыгай. Димәк, 60% гаиләнән килә. Ниндәй мин процентлап әйтә алмыйм, әмма ниндәй ямгыятьтә үсүң нык йогынтыга һиңа. Куатта шундай ямгыять төшәпме? Ну, минең бит ямгыятым ул куаттаңны килмәне, гимназия, интернат, шуннан университет. Әйе, беләм. Һәм минең әлбиттә күп эзлән. Мин нык күп укырга яраттым. Үземдә таптым укырга, шуга бәлки. Әлбиттә ниндәйдер бәлки беләңме, генетик яктан да бардыр, нимәлер. Ул айрым. Айрым һөйләшү. Интеллект гаиләңдән бирелә. Ярай, аңлашылды. Бына әйтәйек, бүгенге көндә һин Европада яшәйһең һәм Россиягә кайтканың юк 24 елның декабреннән бирле. Димәк, инде 1,5 ел килеп сыга. Нисек һиңа гомумән хисләрең, тәэсиратларың, ниндәй тәҗрибәгә ия булдың, нимә кисерәһең монда? Төрле вакытлар була. Кайһы вакыт һин мин хаялланган тормышымны яшәйм дигән. Икенче яктан кайткы киләне итә Башкортстанга, чөнки әлбиттә мин авыл калдымын, миңа җитмәй, авылдагы өмәгә йыелып нимәләр эшләп җитмәй, бергә утырып гитара менән башкорт йырларын йырлау җитмәй, Асылташтагы күк төнге костерлар җитмәй, безнең дуслар белән йыелып, белмәйм, монда Өфе буйлап йөрүләр җитмәй һәм мин аңлайм, Башкортстанда гына улар мөмкин. Димәк, мин мәсәлән икенче җирдә йылһаң да ул бер касымда Башкортстанга булган тәҗрибәгә килеп итмәй. Икенче яктан, әлбиттә, миңа күп ишектәр асылында Башкортстанда асылмаган. Башкортстанда укыганда чит илгә уку мөмкинлекләре бар иде, моның турында берәр дә һөйләмәй, я аңлашылмай. Һәм әлбиттә Европада мөмкинлекләр нык күп. Һәм уның менән кулланырга гына өлгерү кирәк. Тел мәсьәләһе. Тел мәсьәләһе нинди һорау буенча? Шу Европада яшәү һинең тел, ягъни һин инглиз телендә аралашасың. Инглиз телендә аралашам һәм укыйм. Һәм һин инглиз телен күпселек рәвештә инде кимәлдә барыбер шул Европала яхшылаштырдың. Әлбиттә инглиз теле дөреслеккә нык ишекләрдә күп аса. Чөнки күп yerдә инглиз теле кирәк һәм хәтта минең эшемдә дә инглиз теле кирәк, әйеме? Әлбиттә тел ягыннан инглиз теле яхшыра, әмма башкорт теле хагындыра. Һинең кешедә яки менә башкорт телендә һөйләшергә мөмкин. Һәм шуга әлбиттә моны мәсәлән әйттем бит инде, минең инде авырлыктарым бар, мин уны яхшы якка барам. Шуга акыл башкорт теле һөйләшү клубын астым. Чөнки ул кешеләргә башкорт телендә һөйләшергә теләгәндәр өчен түгел, ул беренчедән минем өчен, үзем өчен, телдә онытмас өчен, телдә һаман да аралашу өчен. Без бүген дә урыс телендә языла алайбыз, әмма минең төп менә әйтәйек максатларымның бере ул башкорт телендә яздыру, чөнки тап ошо кемгә кирәк тәрҗемә итеп алыр бүген көндә аның өчен технологиялар бар дип әйтәйек. Һәм ягъни бу нимәне әйтә, инглиз теленә килгәндә, димәк, инглиз телен өйрәнер кирәк. Инглиз телен өйрәнер кирәк. Нинди генә тел белһәгез, ул бер касанда насар булмай. Кайда гына яшәһәгез дә. Ул гелдә файда була. Без белмәйм, киләсәктә тормыш кайһы якка барулыр. Һәм белмәйм, да немец телен өйрәнһәгез дә яхшы, Корея телен өйрәнһәгез дә яхшы, гомумән бер касанда насар булмай. Тел өйрәнү яхшы. Тел өйрәнү яхшы, һәм үзеңнең телеңне белү тагы яхшырак. Атылташ турында әйтеп киттең. Үткән елда Атылташ ниндидер кимәлдә яңгырап үтте. Бу проектта ниндидер кимәлдә без башлангычларында булдык. Һәм ул сакта артык сәяси катылыштар юк иде. Әмма үткән елда бик яңгырап алды дип әйтәйек.
Мин беләм, һин ул проектка шулай ук бик күп өлешеңде, үҙеңнең вакытыңды, үҙеңнең рухыңды һалдык дип әйтәйек. Ошондай яңалыктар килеп торганда, ишетеп торганда, һин шулай ук һинең хис-тойгыларың, һин нимә уйлайһың? Мин тәүге тапкыр күргәндә минең кыскыруыма күшүл менән кызыкка килеп китте. Әлбәттә миңа бик кыен булды. Әмма мин әйтер идем, ул һәрвакыт сәясәт катнашы менән эшләнгән форум иде. Шуңа без аны юк дип әйтә алмыйбыз. Әмма әлбәттә без һәрвакыт ничектер бында компромисс табарга тырыша идек безнең яктан. Былтыргы булганы бөтенләй кайфты кырды инде. Белмәйм, бер яктан нимә без көтәбез. Безнең Россиядәге булган хәлләрдә икенчесен менә көтәргә мөмкин түгел инде. Без буга әзер булырга тиешниктер бәлки. Бәлки мин һаман ниндидер бәлки бала кебек ышанам, нимәләр яхшы булыр дип. Әмма икенче яктан мин уны берничә был нык насар борылыш дип әйтә алмыйм. Чөнки барбер кешеләр йыла. Без белмәйбез кешеләр йылганда нимә һөйләшкән. Интернетта нимә халалар да без аларның арасында булманык, без белмәйбез алар нимә һөйләшкәнен. Һәм гомумән кайһы вакытта тап ошондай ситуацияларда кешеләрнең шайтып аралашып, яңа проектлар тудыруы бөтенләй икенче формула мөмкин булырга. Чөнки кешеләргә йыю гелдә без белмәйбез. Мин беләм, күптәр менән һөйләштем. Кемдәдер әйтә, мин бер касында башка бармайм ди, кемдәдер әйтә, мин барбер барам ди. Яхшы ягылы бар, насар ягылы бар. Әмма минең уйлавымча, бу проекттың дәвам итүе яхшырак буласак, чөнки кешеләр йыелып, ниндидер проектлар килтерә башласалар, уларның бөтә хәле насар булмаячак. Кайһылары Килешәм, әдрәк кайфты бәлки кемгәлер үзгәреп киткәндер ундагы булганның. Әмма мин монда яхшы яктарын да күрдем, чөнки бик күп хаттар алдым төрле. Теге яна хәле кайфтар үзгәреп китте, әмма иң мөһиме, димәк, асында ла беркем дә шатланып йөрмәне шуның шундай булгансын. Димәк, асыннан да ниндидер кеше һидә барыбер. Нимәләр монда яхшы бармай, нимәләр сәер икәнен. Әйткәндәй, менә ошондай бер уйлап караһаң, менә Россиядә әгәр дә калһаң, һиңа карьера тудуу бик еңел бүгенге көндә. Һин әйдә сәяси компромиссларга бара белһәң. Әйдә һин теге һугышка ниндидер кимәлдә һин бик яхшы блогер була алаһың, бик күп мәкаләләр яза алаһың, күп аксалар ала алаһың. Әмма шулай һин ул юлды хайламаның. Чөнки һинең карашларың тап килмәде. Кемнәр шул юлда хайлаганнар бар. Шулай безнең таныштарыбыз арасында. Һин моны нимә менән аңлатаң, яна тагылап, кабатлап кайтканда бу һорауга? Авыр. Һәрбер һорау авыр. Һинең карашларың кебек. Белмәйм. Бернигә белмәйм. Бәлки кыйммәттәр уларның икенче булгандыр. Мәсәлән, минең кыйммәтләрем килде ябай инде. Мин әйтмешләй мәгариф, җәмгыять, файда китерү, мөмкинлекләр асу. Килде шулай инде. Акса мине күп вакытта кызыксындырманы. Миңа акса ниндидер яшәүемә йетһә, миңа шул йетте. Мин артык бер нәмә алырга да теләмәйем. Сәяхәттәргә лә мин бөтенләй теге сәяхәттәргә йөргәнем юк. Мин һәрбер сәяхәтем ул эш буенча, я укыл буенча, шул Америка Кушма Штаттарына, Көньяк Африкага мин гыйльми эшләрем буенча бардым. Фән һине, ягъни Америкага алып барды, фән һине Африкага алып барды. Фән бөтә ергә дә ишек тараса. Шуга белмәйм, минем уйлавымча, барыбер ул кешеләрнең кыйммәтләре икенче булган. Чөнки белмәйм, ничек һинең кыйммәтләрең кешелек өчен файда китерәм дип, һин ниндидер аксага алмаштырһаң, бәлки һинең кыйммәтләрең улай булмагандыр. Менә әйтергә кирәк, бүгенге көндә Баймак хәл вакыйгалары. Әгәр дә Баймак хәл вакыйгаларын алһак, һин минем уйлавымча бере кем бу эште фәнни яктан өйрәнә, гыйльми тикшеренүләр алып бара һәм ундайлар юк диярлек. Бу һорауга күсәр алдыннан һин Гыйнуар 24 ел яңлашмасам. Ничек каршыланың Гыйнуар 24 елда шул хәл вакыйгаларда? Ничек тәэсир иттең? Чөнки бу һинең авылыңдан бик ерак түгел, 12 километр яңлашмасам. 40 километр. 40 километр. Ничек каршы алдың? Мин вакытта авырый идем. Безнең бөтә гаилә белән авырый идек. Өйдә ята идек. Мин исә бөтә ята идем. Белмәйм нимә авырганбыздыр. Бәлки ниндидер коллектив энергияны тояганбыздыр. Шуга мин протестларга бара алмадым. Һәм әлбәттә мин Әмма барырга ниятең бар инде. Әлбәттә барыр идем.
Әсем куанды ла мин бармаганга, чөнки мин Һин моны барһам. протест дип әйтәһеңме? Мин баны юк, яйын дип әйтәм. Яйын, байлык яйындар. Протест дип әйтһәң еңелрәк, чөнки күптәргә аңлашылырактыр дип уйлыйм. Әлбәттә барыр идем. Әмма әсем куанды минең бармаганга, чөнки ул белә минең кызыканлы икәнде. Мин белмәйм, монда ничегрәк үземне тотор идем. Бара алмадым, әмма әлбәттә мин унда көнем буша телефонга яттым. Белмәйм, монда 12 сәгать булып киткән микән минең экран вакытым. Көне төне якынлыктарда укыйм, кешеләр белән һөйләшәм, кемдер барган, кемдер юк. Һәм дүртен көндә иң алда мин уга скептикал караштайм, чөнки Фаил Алсыновтың мин бик хөрмәт итәм дә, мин уның дигәндәдер нык националистик булганын да инкар итә алмыйм. Мин umuman 100% килешәм дип әйтә алмыйм. Это нормально, был бик нормаль, чөнки безнең һәрберебезнең үзебезнең караштарыбыз. Ниндидер кимәлдә без кылан кешеләр белән килешә алмасак та барыбер эшләргә мөмкин. Әмма капыл күп кешеләр елап киттеләр, дуслар ела башладылар, дуслар яза башладылар. Һәм мин аптыраным да, бөтен менә карай башладым. Яңлыктар аша карай башладым. Һәм гомумән уга тилем мин уга нык турында белмәйм, нык нимә барган белмәйм, аңламайм. Шуның ничектер шайтып күп итеп укый торгас, капыл аңлай башладым. Һәм минем күп тугандарым барганнарын, күп дусларым барганнарын белдем. Алар hala башладылар Инстаграмга. Һәм мен шулдай хәлдән каршы алдым дип әйтә алам. 15 январь. Шуннан соң 17 январьда мин авырып яттым. Шулай көн төне интернетта сукындым. Һин барырга ниятең бар инде. Нимә өчен барыр идең? Яны әле Фаил Алсыновты гадел ултыртмаганнар, мин моны тулысы килешәм. Караштарлап килмәй. Моны һинең бару максатың, төп ниятең нимәлә булыр инде? Минем төп максатым булыр инде ул бу протестларның битендә протестларның төп максаты анык түгел, дөрес әйткәндә мин эзләндем битендә. Һәм әгәр мин үзем шул вакыттагы уйларым турында әйтәм, ул минең өчен экологик яктан инеләр. Шул вакыттагы минең караштарым шулай. Экологик инеләр. Мин шунда исләйм, кемгәлер әйткәйнем, мин унда барһам, Алсынов өчен бармас, мин унда барһам, ерем өчен барыр идем тинем. Әмма хәзерге көндә минең эзләнүләрем турында әйтәк, әлбәттә унда күп мотивлар бергә кушылган. Ерем өчен дигәндә, гомумән монда экология ягына минем уйламса түгел, һинең ереңдә халык, тел, башка. Менә без хәзер шул темага күсәбез, һөйләйм. Хәзерге вакытта мин Science Pool Латин Америкаларга ерле халыклар турында курс алам. Коренные народы Латинской Америки. Һәм без шунда күп һөйләшәбез, нимә ул ерле халыклар өчен. Һәм безнең профессор шунда һүзәйтте, culture is nature, nature is culture. Безнең өчен без ерле халык булгас, безнең өчен безнең яшәгән мөхитебез, безнең яшәгән халкыбыз, безнең яшәгән ямгыятыбыз һәр вакытта ер белән нык бәйле. Һәм без уны берничә инкар итә алмыйбыз, без уга берничә юк дип әйтә алмыйбыз. Һәм минең эзләнүләрем дә шуны күрһәтә. Безнең бар эзләнүләрдә без әйтәбез, унда төп мотивация анык түгел. Кешеләр сыктылар ер өчен, халк өчен, туган теленә хөрмәт итү өчен. Һәм гомумән ердә булган бөтен проблемалар өчен дә сыктылар кешеләр. Һәм Алсынов уларга ниндидер последняя капля күк булды, һуңгы капля. Һәм тагы Алсынов үтәлә төрле проблемалар белән бергә шөгыльләнде бит инде. Ул бер генә яктан проблемалар белән шөгыльләнә, ул экологик яктан да проблемалар шөгыльләнде, башкорт халкы белән дә, телдә хаклау буенча ала. Һәм шуга ул төрле кешеләрне дә йыя алды. Шуга инде харап булды аны. Бул ягъни ерем өчен тема, ерем дигәндән ул экология гына түгел, унда халык, ул халык, culture is nature, nature is culture. Шуның турында харап. Шуның аркылы аңлашылды. Фаил Алсынов ул башкорт халкының яйылма образымы бүгенге көндә? Шугала, ягъни менә ул яйылма образы булып китә алды. Ябай авыл егете, Ялайыр районыннан телем дип язган, ябай эш менән шөгыльләнгән, гаиләле, атай кеше һәм әлбәттә, чөнки күпселек ябай уның яшендәге дип әйтәйек, егетләр уга охшаш, уларның гаиләһе бар, уларның ниндидер ябай эш менән шөгыльләнә, уларның да астында рух дигән нәмә бар. Һәм әлбәттә инде уларга бу ошо ситуация, ошо хәл гаделһез тоелды, минең аңлавымча. Алсынов әйтеп бит мин уга нык килешмәһәм дә, уның
кайбер караштары менән. Әмма әлеге вакытта әлбиттә был ситуациянан һуң ул башкорт халкының елмавы булып тора. Башкорт халкының чөнки ул йөр өстендә, тел өстендә, экология өстендә, экология дигәндә мин әйтәм, чөнки мәсәлән Куштауга башкорт халкы гына елманың да экология белән шөгыльләнгән кешеләр дә елды. Шуңа мин уйлыйм, Алсынов кала экология менән кызыккан кешеләр дә сыкты. Башка милләт кешеләр. Башка милләт кешеләр, чөнки уларга да экология кирәк. Был хәлвәкиялар бүгенге көндә Рәсәйдәге иң зур сәяси эш дип һанала. Хикһәндән ашу кеше зинданда, тагылы нисәһеләр көтә, онда бик яхшы безнең таныштар да бар. Кыдыганызга күрә. Әмма ошо хәлвәкигә инде кимәлдә халыкта уяну дип әйтәйек, асылу нисек әйтергә, күзләрен асты. Гомумән, һорауды нимәгә алып киләм? Ниндәйдер ошо хәлвәкиганның нисек генә насар булмаһа ла ул, ниндәйдер позитив яктарын күрәһеңме? Нисек халыкка тәэсир иткән? Мин әзерләгәндә кешегә шундай һорауларны бирдем. Һәм үҙең нискә бирдең? Ниндәй позитив як булһын инде кешеләр төрмәлә утырганда? Бик позитив ягы ла юк, әмма менә халыкның күз асылуы минең уйлавымча, кемдер шул вакыттан шул хәл итте тормышын, юк, мин монда кала алмаям, компромисс менән яшәй алмаям, һәм мин үземнең карьерамды, үземнең эшемне, мәсәлән, Казакстанда, Кыргызстанда, Үзбәкстанда, юк, мин Европага китәм. Миңа был охшамай. Әйтәйек, Алтынай Валитов. Былай мин әйтеп бетмәдем, мин кешенең төрмәдә утыргандарның позитив яктарын күрмәйм. Әмма әгәр дә килгәндә, әлбиттә уның ниндидер позитив якка йогынтыгы бар. Беренчеһе, күптәр әйтмешә, һәм мин моңа килешәм, безнең турында бөтен илдә белеп калдылар. Бәлки кемдәдер уныткандыр, бәлки кемдәдер юктыр, әмма New York Times кебек билдәле, Guardian кебек билдәле изданияларда безнең турында язуы бик безнең имиджга яхшы дип уйлыйм. Кешеләр имиджга яхшы, әмма пропаганда өчен был менә һинең хакта көнбайыш илдәре. Бу хасы көнбайыш илдәре генә түгел, Төркияләр дә яздырган дип уйлыйм. Гомумән әйткәндә, бу бик белмәйм, минем өчен кешеләргә күптәргә беләңме? Миңа күптән түгел шундай мәкалә язарга куштылар. Нимә өчен Баймак протестлары турында һөйләргә мөһим? Кем кушты һиңа инде? From the Republics. Тиздән укыргыз. Ярый, бунда. Бушлай яздым, иптәштәр. Бушлай яздым, берәү дә акса бирмәй миңа. Ходорковскийга ул бернидә дә кызыклыгы юк Баймак протестларында. Һәм мин шунда беренчеһе яздым. Каждому важно чувствовать себя видимым и признанным. Һәрбер кешегә кирәк. Һәм ул ниндидер кимәлдә шундай билдәле басмаларда язылуы кешеләргә шундай безне күрәләр дигән авторитет бирә. Безне күрделәр, безне һиҙҙеләр. Һәм әлбиттә кешеләргә был шундай беләңме базовое человеческое чувство бик мөһим. Һәм бит халыкара кимәлдә шул сыганактарга таяна алабыз, унан тышты. Әмма мин уларга таянмайм, чөнки улар да уларның үзләренең вестернизированный караштары. Сөйкендә, мәсәлән, New York Times'та народ за Уралья дип яздылар. Белмәйм, Баймакта Урал ягы халкы гына елды микән. Һәм шуга был гомумән бер яктан шул файда тинләр. Икенчесе әлбиттә ул уяну, мәсәлән, минең эзләнүләремнән һуң да мин баягы мәкаләгә уны язып өлгермәдем, әмма мин күрәм кешеләрнең политизациясын. Кешеләр күбрәк сәясәт белән кызыксына башланы. Минең уйлавымча, һәрбер кеше сәясәт белән кызыксынырга тиеш. Әйтәләр, дин безнең гаиләлә дин белән сәясәт турында һөйләшмәйләр диләр. Әмма дин һәрбер кешенең үзенең Аллаһ Тәгалә менән, Бог, Всевышний менән аралашуы, һәрбер кешенең үзенең фикере, үзенең выбор, хайлавы, үзенең хайлавы. Әмма без сәясәткә килгәндә, сәясәт ул җәмгыять эше. Шуңа һәрбер безнең дә тавышы бар. Әгәр минең тавышым юк, тигез үзегезнең паспортыгызга карагыз. Әгәр һезнең тавышыгыз юк, паспортыгызны йыртыгыз да карагыз, ничек яшәргә тавышыгыз булмаганда, һезнең паспортыгыз булуы, һезнең тавышыгыз бар дигән һүз. Һәм шуның өчен сәясәтнең кызыксыну бик мөһим. Шул. Ошондай һорау. Менә ябай укытучы, ул үзенең эске күңелендә әлбиттә ул ошо дөньяга барган, Рәсәйдә барган бары хәл-вакыйгалар менән риза түгел. Ул әлбиттә әгәр дә гуманитарка яһа, ул янәһе Путин өчен түгел, ул безнең егетләр өчен дип язалар. Безнең егетләр бит ундай ридер. Әйдә шуларга ибәрәйек дигән ният менә. Бер уйлап караһаң,
ябай гына ният ярдәм итәргә ул нияттеренә. Бәлки барлык ошо ниндәйдер кемгә каршы, кемгә нимәһе кирәк, ул аңлап та әйтмәйдер. Әмма ул барыбер шул эште башкара. Әмма күңелдә белә, хугыш ул насар, баймак хәлләре ул нашар, гаделһез һәм искерһез кеше моны асыннан да ул был хәл вакыйгаларга каршы нимәләр эшләргә тырыша. Һинең уйлавыңса, ошо әмма сителгә килеп сыгып китә алмай, чөнки уның ниндидер мөмкинлекләре юк. Үзенең шунда ямгыятьтә яшәй, барыгыла уның кемдә аралаша, ата-әсәһе, тугандары, ул ошо хәлләрдә барган хугышты ниндидер кимәлдә хуплайдар. Әмма исендә иске әйтәйек үзенә күрә каршылыгы бар. Ул нимә эшли ала һинең уйлавыңса? Һәрбер кешенең үзенең бар шундай красный линия, кызыл линия. Линиялары, Кызыл границалары. линиялары. Кайдан алар артыннан китә алмайдар. Һәм әлбәттә ул һәрбер кешенең үзеннән тора. Мәсәлән, миңа аксаһы яту бер гасыр насар булмады, әйме? Эштән сыгып аксаһы яту. Сителгә сыгып киткәндә лә минең аксам күп булмады, әйме? Һәрбер кешенең үзенең кызыл линияһы бар, кемгәлер ниндидер аксанан әтрәк яшәү кыен, кемдәдер кредиттар, кемдәдер баллары, һәм уларга берничек тә шуны эшләгез, буны эшләгез дип әйтә алмыйм. Улар үзләре хәл итәр. Нимә эшләргә беренчедән әлбәттә һинең күңелеңдә каршы булаһың икән, шуны инкар итмәскә, каршы булып калырга. Беренчедән шул. Артабан кешеләр белән кухняда һөйләшкәндә, уларга аңлатырга тырышырга. Нимәгә ул шулай, нимәгә ул улай түгел. Нидә китаптар бирергә? Андым ни Димонды күрһәтергә, әйме, белмәйм. Кешеләргә күптәр белмәйдер безнең ниндәй сәясәт илдә булганын. Шуны аңлатырга тырышырга. Өченчедән, укытучы уроки разговор о важном да. Ысынлап та разговор о важном эшләй ала. Берәр уны килеп тикшермәй, ул нимә укытканын. Киләсәккә буынга нимә өйрәтәһең? Һинең илең өчен үлү файдалы дип өйрәтәһеңме? Әллә икенче нәмәгәме? Яхшырак нәмәгәме? Без киләсәккә матур эшләргә тиеш дип аңлатаһыңмы? Берәр дә тикшермәй. Һәм шулай итеп ялап барырга мөмкин. Һәм өченче яктан белмәйм, гуманитарканың кайһы вакытта кешеләр таба ала инде, ой, бүген мин авырыйм, бүген мин эшкә бара алмыйм, бүген шулай, бүген булай, мин шулай итеп әйтер идем. Был безнең егетләргә генә аксат дип уйлаһагыз да, мин бер яктан уларны аңлайм, икенче яктан күпме акса бирһәгез хугышка, хугыш шул тиклем дәвам итәсәк. Шуны аңларга тиеш кирәк. Әйе, шул хугышка акса бирәһең. Һәм әлбәттә тугандарыгыз яшь икән, хугышка алып китергә тиештәр икән, чит илдәргә сыгарып карарга. Чөнки белеп торагыз, Башкортстан әлеге вакытта беренче урында үлем буенча хугышта. Кемгә ул кирәк? Берәүгә лә кирәкми. Башкортстан ысынлап та Рәсәйдә рәсми мәгълүматлар буенча иң беренче урыннарда. Әгәр дә мәгълүмат рәсми булмаган мәгълүматларны карарга минем котым осорын астынан да мин әмма әйтәйек, без хәзер без линиялар буйлап йөрибез, аслында әйткәндә, бәлки кайбер линияларда сыгып та киткәнбездер инде. Без күптән сыгып киттек башыннан. Ярай, нимә дип әйткәм килә? Башкортстан беренче урында һәм башкорт халкы яугир халык дигән образ булдырыла. Һәм бу ниндидер кимәлдә дәүләт эшмәкәрләре өчен шул рекрутинг яһау өчен бик уңайлы. Ягъни һин яугир, һинең ата-бабаларың яугир булган, французларга каршы көрәшкән, әйдә һин дә хәзер шул НАТОга каршы көрәш дип. Һин үзеңнең эзләнүләреңдә ошо мифка каршы шулай ук ниндидер кимәлдә каршылык тудырасың. Әйеме? Юк, мифка каршылык тудыру минең эшләнүләремнең ярты түгел, әмма бәлки минең җәмгыять эшемнең өлешелер, әйе. Әйе, был антропологик яктан караганда, әйе. Был бик файдалы образ. Безнең Шайморат генерал батыр булды, нимәгә безнең һәйкәле барлыкка килде Шайморат генералдың. Әмма шул вакыт Салаватларның һәйкәле юйылды, дуслар, һезгә һорау, уйланыгыз буның турында. Әлбәттә, был бик файдалы образ. Кулга килә, шуңа без монда яңа йырдар йырлайбыз, нимәләр уйлап сыгарабыз. Һәм әлбәттә, был беләгме, хугыш темаһын шулай безнең идентичностька, безнең башкорт булуыбызга бәйләүе бик файдалы. Һәм минең һәр вакытта шундай һорауым туа, нимәгә безнең иң төп геройларыбыз улар гелдә хугышкан кешеләр.
Шуңа минең уйламса был мифка без нисек каршы тора алабыз, яңа мифтар тудыра алабыз. Һәм мин тәкъдим итәм миф тудырырга. Күбрәк Мифтахетдин Акмулла кебек безнең мәгърифәтләр турында һөйләшергә. Шулар безнең юнут булырга тиеш. Шулай ук Зәки Вәлиди, әлбиттә, уның да биографияһы ак түгел, уның да кызыл нөктәләре бар. Кайбер Мәсәлән. Олар турында һөйләгем килмәй, кемдер белә, шулар беләләр. Икенчесе дөнья күчүеннән бәйле. Әмма уның Венала булып шундай бөтен дөньяга төрек эксперты булып китәве. Әлбиттә, ниндидер нәмә бирә. Файда нисек бирә. Минең өчен ул ниндидер шулай. Йонтыз булып тора, без ролевой модель турында сөйләштек бит инде. Мин әйтә алмыйм, миңа бөтә яктан да Зәки Вәлиди ролевой модель. Мин дә бәлки уның белән күп караштырым белән килешмәймдер. Әмма уның шундай фән ягыннан алга баруы, фән буенча эшләре мине хокландыра. Һәм шундай билдәле Венала профессор булган, Вена университетында профессор булган кешегә мин хокланып карый алмыйм. Яна һәлә ашы хәл вакыйгалар. Зәки Вәлиди шәп архетип, мин моның белән тулысы килешәм. Акмулланы әйтеп киттең, әмма безнең барыбер күпселек җәмәгатьтә ул әлегә Салават Юлаев образы һәм бу ниндидер кимәлдә Миңа хатын-кыз образы кирәк. Иптәштәр. Газаплану. Салават Юлаев образы ул ниндидер кимәлдә бәлки газаплану менән бәйле, чөнки Балтийский һәм башка моны Зәки Вәлиди ул яугир булып, әмма ниндидер каләм менән дә эшләтә белә һәм фән гыйлем менән эшләтеп ул яңа үрдәргә сыгып китә. Унан тыш Прагала, Чехияла, һин бик күп илләрдә гидәһең, аралашаһың һәм Рәсәйдә хәл вакыйгалар, әйтәйек, Рәсәйгә караш ошо 24нче елдан һин килүгә һиңә нисек карайдар, һинең менән нисек аралашалар, нимә һөйләйдәр дип әйтәйек. Нисек Сәйер караштар бармы һиңә карата? Бар әлбиттә, мин чит илдә Россия паспорты менән, әмма мин үзем рус түгелмен. Бу бик күп хоралар тудыра кешеләрдә, күптәр сүз белмәйдә, Россиядә төрле хактар яшәгәнен. Һәм һиңа һәрвакыт аңлатыр кирәк. Hi everyone. Һәм минем әйткәндә шундай темага рилсым сыктайым, 70,000 караш иде, карау иде. Син күптәргә бул теге отозвалось, күптәргә охшаш кебек тоелды. Һәм әлбиттә һәрвакыт кешегә кыен аңлату кем икәнен. Һин алда һөйләй баштаң, шуннан һуңгы вакыт һөйләшкәндә бер егет һорай, һездә голубцы күк нәмә бармы? Долма тим Румыниянан инде. Мин әйтәм, бар. Һездә аны сускайтны эшләйһегез. Мин әйтәм, без сускайтны ашамайбыз. Һәм һәрвакытта шундай кешеләргә яңнан аңлатаһың, әйеме? Без башкорттар, без төрек халкы, безнең телебез төрки телләргә охшаган, без Казакстан эргәһендә яшәйбез, Рәсәйдән, безнең менә шундай республика бар, шулай, блай. Һәрберсенә төрлесе аңлатаһың. Һәм әлбиттә күп кыенлыктар тудыра чит илдәге кешеләргә аңлату өчен кем без икәнебезне. Һәм без генә түгел бит инде Россиядә күп халыклар яшәй һәм бик кызык кешеләр белмәгәнен күптәр бездә урыс дип саныйлар яки урыс дип уйлыйлар. Шуныһы кыенлыктар тудыра дип әйтә алам. Чит илдә генә түгел, чит илдә инде Үзбәкстанда ла хәтта кемдер кайсак айыра алмай башкортлар белән татарларны бер халык дип. Әмма каракалпактар менән үзбәктәрдә әйтһәң, алар бер халык дип, алар юк диләр, төрле халыклар. Шулай итеп, шул мисалда алар аңлатһаң, без төрле халыклар икәнде. Әйе, шуны бар. Шуннан һәм әлбиттә чит илдә яшәгәндә белмәйм нисек, әмма урыслар ягыннан ниндидер кызыксыну туя. Кызыксыну дип әйтәйек микән? Мәсәлән, мин Рәсәйдә яшәгәндә укканда, мин күбрәк Башкортстанда яшәдем, укыдым. Мин бер касада ниндидер миңа кәмһетү каравын һизмәйнем. Әмма чит илдә Мәскәүдән чыккан урыслар ягыннан шундайрак бар әзрәк. Мәсәлән, миңа әйткәндәр бар, без мусламаннарны яратмайбыз дигән урыс егетләре миңа. Һәм мин уларга аша әйтеп утырдым да, мин нимә әйтергә белмәдем. Чөнки мин үземне мусламан дип саныйм. Европала башкортлар белән аралашамы? Әйе, аралашам. Күп түгел, әмма аралашырга тырышам. Һабантуйга бардым бер тапкыр Прагала. Монда күбрәк татарлар булды. Әмма башкортлар да булды. Нык катышкан дусларым бар. Бер икәү.
Әмма улар күп түгел дип уйлайм. Һәм бәлки без бер-беребезгә тапмаганбыздыр, шуңа һәм Парижда булһагыз, Европада яшәгез, зинһар минем белән аралашыгыз. Һәм күбрәк Европа бит инде зур. Һәм күптәре төрле илләрдә, төрле калаларда яшәйләр. Шуга улар белән күрешәһең, шул төрле калаларда күрешәһең инде. Европага барып эләккән башкорттар, улар нисекундә барып эләккән? Ну, гомумән аша әдерәк өстөнлүкле алһак, ниме шөгыльләр нисекундә барып эләккән? Улар һинең менә шул аралашкан иптәшләрең дип әйтәйек. Кияүгә сыккандар. Европа гражданнарына. Европа гражданнарын кияүгә сыккандар, я Европа булмаган гражданнарын кияүгә сыгып, күсеп киткәндар. Я укылышы. Бары, мәсәлән, Чехиялга бага тиклем дә бик рәхәт инде укырга инде, мәсәлән, һин 1 ел чех телен өйрәнәһең дә, шуннан һуң бушлай укыйһың. Шул бик күптәргә файдалы булды инде. Чехия, Россия өчен беренче Хәзер. Элек бит улай булмады. Дус булмаган илләрнең бере дип санала. Әйткәндәй, бүгенге көндә Рәсәйдә гомумән 22нче елдан һуң гомумән Рәсәйдәге халыктарды, уларның ниндидер хәрәкәтләре дип әйтәйек, ул бик көсәйде. Онда һәм халыктар үзләрен бәлки аралашмаган темаларга күбрәк аралаша башладылар. Һинең буга караштарың нисек? Нимә уйлайсың шуның хакта? Барыгы аңлап торасың. Бер кабул линияларда үтеп куймасын. Кайда артабан. Тура әйтмәйбез бит. Тура әйтмәктә кемдер аңлай, ярый, башкорт телен күптәр белмәй. Башкорт телендә карап кемдер аңлай, шуларга гына бул мәгълүмат. Белмәйм, авыр һорау миңа бөтәһен авыр һорау дип бирә. Кайдан бармаһаң да киләсәктә нимә була, нисек була? Бөтә ергә башкортстан киләсәң нисек була? Һин башкортстанга кайтыр идеңме? Булай булһа, тегеләй булһа, һин нисек уйлайһың? Күп һорайдар. Белмәйм, дуслар, нисек дөнья барлыгын без белмәйбез. Минең буга нинди карашым белмәйм, мин башкорт халкы азат булуына көрәшәсәкмен. Ул федерация булһын, конфедерация булһын, я икенче формула булһынмы? Минең өчен башкорт халкы үзенең сәясәтен төзи алуы бик мөһим. Һәм мин шундай көн килеп итәр дип уйлыйм. Һәм шундай көн килеп итәр дип ышанам. Һәм ул мөмкин Рәсәй исендә лә. Әгәр без исламда федерация эшләй алсак. Шулай дип әйтер идем. Әмма икенче вариантларда ла ташламайм, чөнки тормыш күрсәтүенчә без бер касан да килсәк дип уйлай алмайбыз. 22нче елда дөнья шулай борылышын без әйтә алмай идек. Хәтта үземнең дә ошай тормышым борылыр дип әйтә алмай идем. Бер касан да дип. Мин һәр вакытта хыяллана идем, әмма шулайрак булып китер дип уйламагайным. Чөнки шуга мин нимәләр өчен теге нык шулай булһын дип әйтә алмыйм, чөнки төрлесе булырга мөмкин. Һәм шул. Киләсәк турында әйтеп киттең. Һин киләсәкте нисек планлаштыраһың? Ел дип әйтә алмыйм, ел дип әйтү миңа авыр. Нисә ай бәлки, гомумән нисек һин киләсәкте планлаштыраһың ошо бүгенге мәлдәрдә? Мин булай да буга тиклем дә 22нче елдан һуң һөйләнеп бит инде, теге 1 елга планнарым бар инде, бөтә селпәрәмә килде уңыш башланганнан һуң дип. Шуннан һуң мин бөтенләй планлаштырды ташландым һәм гомумән мин үземнең эске тоешым буенча планлаштырамдыр дип уйлыйм. Кая вакыт мин һиләм нык арыганмы дип, шул вакытта мин үземә ниндидер ялдар эшләргә тырышам, әйеме? Күбрәк проектларда инвесткә тырышам, күбрәк мәкаләләрдә алмаска тырышам. Кая вакыт үземне күстәр һәм ушайтып урта централь Үзәк Азияга килергә тырышам. Шуңа күбрәк йогынты буенча яһай, мәсәлән, мин 3 айлык шундай һораң мин әйтермен. Мин хәзер магистратураны битәмдә PhD-га барам дип. Хәзер белмәйм, хәзер мин 1 ел ял итермен дип уйлыйм, чөнки минең барында төрле вариантлар. Грант буенча фән буенча грант иптәшләр. Сәяси эшләр буенча түгел. Фән буенча грант буенча Швецияга бар минең сакыру. Бәлки Швецияга барырмын. Шуңа күптән менән тора, мәсәлән, миңа визаны бирәләрме, юкмы? Белмәйм, PhD-га алалармы, юкмы? Магистратура диплом бирәләр, юкмы? Һәрбер нәмә ошай бер-беренә нык бәйләнгән. Шуңа әлбәттә күз алды укыйм. Минең һәр вакытта ниндидер планнарым бар, ниндидер план Б, план А бар. Әмма мин теге нык тотынмайм уларга. Тормыш ничек бара, шулай барыр. Үдем яңгыдым булгас, уңайлырак. Һинең хыялың Стэнфорд. Ине.
Не өчен дине? Стэнфордка сөнки бардым, күрдем. Белмәйм. Бәлки яшьрәк булһам да хыялланыр идем һаман да. Әмма минең хәзерге шундай тәҗрибәм менән ундай ердә мин үземдә элекке күк тоймайм. Стэнфордка баргым килә, бәлки монда постдок эшләрмен. Бәлки профессор булып кайтырмын. Әмма әлеге вакытта PhD-ны уйлайм игенчеләрдә эшләргә дип. Хәзер хыялың ниндәй? Авыр һорау, хыялдарым. Минең һәр вакытта шундай зур хыялдарым була торган иде. Беләһең инде, бергә эшләгәндә гел дә әйтә торган сидә укым килә Стэнфорд дип. Һәм күбрәк күргән һайын хыялдарың үзгәрә, үзең дә үзгәрә, хыялдарың да үзгәрә. Хәзер мин һидәм шул Стэнфордты күргәндән соң әйеме мин хыялдарым тормышка ашканын. Шуңа бәлки минең ниндидер хыялым бар дип әйтә алмаемдыр. Әлбәттә минең бар хыялым бөтә дөньяда кешеләр дус яшәһендәр һәм мугыш булмаһын дигән. Әйеме минең базовый хыялым. Шул минең хыялым дип әйтә алам. Әмма пландарыма килгәндә мин PhD эшләргә теләйм, профессор булырга теләйм, дөньяга билдәле университетта эшләргә теләйм, башкорт балаларына мөмкинлекләр асырга теләйм, гомумән балаларга мөмкинлекләр асырга теләйм. Баймак протестлар турында китап язарга уйлайм. Шул һәм Башкортстанның сәясәтенә йогынты яһарга мөмкинлегем булуын теләйм, чөнки минең ниятләрем яхшы булды. Әмма үз белән генә күптән эшләп булмай, без укудан да эшләргә өйрәнер кирәк. Теләйм Башкортстанда балаларым үсүен, демократик Башкортстанда, бәлки демократик Россиядәләр. Уларның шунда белем алуын, Башкортстанда яхшы университетлар булуын, уларның мин беләм диде минең хыялым. Гелдә мин университет сырга теләдем Башкортстанда. Шәхси университет. Шәхси университет. Башкортстанда шәхси университет асып, моның топ 50 списогына инеүен теләйм. Куат дәүләт университеты. Әмма мин гел вакытта Бөрьян районында асырга теләйм. Шай. Бөрьяндә кала юк, анда төземәй кайда. Каланнан тормай. Һинең төп принципларың? Правила жизни. Бәлки шулай итеп кагыйдәләр дип әйтергә була, белмәйм. Мин үзем әйтсәм таңда язган. Мөмкин карарга әйтергә. Мин һәр вакытта үземнең иреклегем секторында эшләйм. Мин нимә теләйм, шуны эшләргә теләйм. Шуны эшләйм һәм шуны эшләргә теләйм. Бу минең беренче принципым. Икенчесе, мин яратмайм, мин нимәләр һиңа ярамай, һин уны булдыра алмайсың дигән. Бу миндә киресенчә уята азарт һәм мин шуны эшләйм. Мәсәлән, Стэнфордка барам дигәндә күптәр миңа ышанмай иделәр. Шулар мин Стэнфордта булдым. Конференциялар әмма барбер. Һәм хәзер мин беләм, Стэнфордка барган теләгем булһа мин бара аласам. Өченчесе, һәр вакытта белем алу. Укырга. Күптәр әйтәләр, ой, унда мәгънәһе юк, менә безнең тормышыбыз ниндәй, укыһак та, укымаһак та юк. Күп белһәң, бәлки тормышыңда еңелрәк булмаҫтыр, әмма һин күбрәк аңлаясаҡһың. Һәм һорауҙарың күбәйәсәк, яуаптарың да күбәйәсәк. Һәм был, белмәйм, минең өсөн бу база. Һәм әлбиттә үҙеңдең тамырҙарыңа, үҙеңдең идентичностеңа тоғро булып ҡалырға, минең өсөн был бик ҙур көс бирә. Һәм мин үҙемдең энергиямды үҙемдең башҡорт булыуымдан алам. Һәм үҙемдең Башҡортостандан булыуымдан алам. Һәм үҙемдең ауылымдан алам, үҙемдең ата-бабаларымдан алам, әсәй-әнейҙәремдән алам. Һәм был минең өсөн ғаилә темаһы ла бик мөһим. Безнең яшьтәштәр, безнең ҡәрҙәштәр, безнең таныштар, дуҫтар тип әйтәйек. Кеммен, балалар, йәштәрҙе лә алайыҡ. Нимә тип әйтер инең уларға? Ниндәй кәңәштәр бирәһең? Үҙеңдең әгәр дә һинең шулай мөмкинселегең булһа, мөрәжәғәт итергә. Яуапта бер яҡтан ябай һорау. Әйеме, мин гел дә әйтәм. Инглиз теле өйрәнегеҙ, силдә уҡығыҙ. Белем алығыҙ, китаптар уҡығыҙ. Белмәйем, ул база, уны бөтәһе лә белә, нимә эшләргә кәрәк икәнлеген. Әммә берәү ҙә эшләмәй. Әйтеүе рәхәт. Икенсе яҡтан, әлбиттә, килгәндә, бәлки бөтәһенә лә был юл кәрәк түгелдер, тип уйлайым. Әйеме? Бөтәбеҙгә лә анда PhD алырға
кирәк дип уйламаймдыр кемгәлер, мәсәлән, бизнесырга яхшырак булыр, кемдәдер бәлки стартап эшләрдер. Шуңа мин әйтер идем, үзегезнең не предавать свой путь, не предавать свои ценности. Укмагыңдан, караштарыңдан тайпылмаска. Үзеңнең караштарыңдан, үзеңнең кыйммәтләреңдән, үзеңнең уйларыңдан тайпылмаска. Без беләбез безнең юлыбыз кайда барганын, без һәр вакытта беләбез инде юлыбыз туры икәнен. Кая вакыт бит хаталанабыз, әмма ул хаталарда ла һин туры юлга баскасын аңлайһың һәм ул һинең юлыңның бүлеге икәнен аңлайһың. Бер касан да каршы килмәскә үзеңнең тормышыңа. Үзеңнең кыйммәтләрең менән яшәргә. 2019 елда һинең туган көнең менән котлаганда мин пост язгайным, яна хәле тормыш нисек нимәгә әйләнерен белмәйбез һәм 3 елдан һоң, бәлки нисәләр елдан һоң кайда булырбызды белмәйбез, бәлки самолетта утырып икенче илгә усып китеп барырбыз дигәнрәк уйлар унда булгайны. Һәм нисек килеп сыкты, мына 2026 ел, 19 ел, 7 ел элек язылган дип әйтәйек пост. Без һинең менән һуңгы тапкыр 21 елда күрешкәнбез һәм мына яна 5 елдан һоң, 5 ел күрешмәгәндән һоң 5 ел үтеп киткән, 19 елдан 7 ел һәм без һинең менән икенче илдә, икенче әйтәйек мөхиттә, икенче проектларда, әмма бер үк караштар менән, бер үк юлда, бер үк укмакта барыбер барабыз дидер кимәлдә. Мин моңа бик шатмын шундай мөмкинчелек килеп сыкканына һәм һин ошо максаттарыңа түгел барганыңа һәм монда шулай язылган уңыш ул барыбер буласак, ниндидер кимәлдә без ул юлга барыбер ниндидер юлдан булганда килеп җитәсәкбез. Һиңа уңыштар, мин һиңа нык ышанам. Рәхмәт, һиңа уңыштар. Килеп сыккан, рәхмәт. Рәхмәт чакырганыңа.